Юкка чыккан күпме халыклар, әкиятләр, риваятьләрдә дә без белергә тиеш, хаклык бар. Бездән соң да яшәү дәвам итәр, якты булыр, ышан, киләчәк. Ни булганын, ниләр булачагын риваятьләр сөйләп бирәчәк. Ачылып китсен чиксез бу җиһанда халкыбызга булган мәхәббәт. Тыңлагыз да, гыйбрәтләр алыгыз. Бәян итәр сезгә риваять. Без урамнар дине киләбез, ашканнарны күрәбез. Без урамнар дине киләбез, ашканнарны күрәбез. Синең нурлы йөзләреңне күрер өчен керәбез. Синең нурлы йөзләреңне күрер өчен керәбез. Безләр килдек сүзләргә, җыр биюләр көйләргә. Безләр килдек сүзләргә, җыр биюләр көйләргә. Безнең бүген очрашуны калсын сагынып сөйләргә. Безнең бүген очрашуны калсын сагынып сөйләргә. Без урамнар дине киләбез, ашканнарны күрәбез. Без урамнар дине киләбез, ашканнарны күрәбез. Синең нурлы йөзләреңне күрер өчен керәбез. Синең нурлы йөзләреңне күрер өчен керәбез. Инде нәрсә генә дисәк тә, хуҗалыгыбызның урманчылары зур уңышларга ирештеләр. Мәсәлән, урманчылар урман фондында 125 гектар җирдә яшь агачлар тәрбияләп үстерелде. Шулай ук урманнарны корткычлардан, янгыннардан, урлаучылардан саклау буенча да шактый гына зур эшләр башкарылды. Ә производство ягына килсәк, барлыгы 125 мең тонна агач кисеп чыгарылып, аннан 673 миллион сумлык товар җитештереп сатылды. Хезмәт урманчыларыбызга хезмәт хакы 150 миллион сум тәшкил итте, түләнде. Шулай ук хөкүмәтебез тарафыннан җиткерелгән үзара салымнар, налог дибез инде, 102 миллион сум түләнде, агалар эшенә туры килгәне 72 миллион сум тәшкил итте. Горючий смазочный материаллар сатып алырга 65 миллион сум түгелде. Шулай ук электроэнергияга 25 миллион һәм инде төрле запчастьлар алырга 31 миллион сум тәшкил итте, түләнде. Һәм барлыгы инде бүгенге көнгә 300гә якын эшчебез эшли. Уртача хезмәт хакыбыз 25 мең сум тәшкил итте. Уртача хезмәт эшчеләребезнең яшьләре 45 яшь тәшкил итә. Менә шушындый хезмәт җимешләренә ирешелде. Инде нәрсә генә дисәк тә, менә агымдагы елның инде 2 ае узып бара. Урманчыларыбыз инде 12 тоннадан артык күркә, чыршы, нарат күркәләре җыйнап тапшырдылар. Аннан барлыгы 164 килограмм орлык әзерләнде. Шулай ук каен, акация орлыклары да тиешле күләмдә әзерләнде. Монысы инде безнең менә һәрберегез белгәнегезчә, орлыкчылык үзәгендә селекционно-семеноводский центр дип йөртәбез. Анда инде март аеның 3 декадасында чәчүләр башланып китә. Монда инде бу урманның нигезе, инде әгәр дә синең утыртырга үзеңнең агачың юк икән, урманның киләчәге юк дигән сүз. Шулай ук инде менә механизаторларыбыз, урманчыларыбыз инде нидә үзләренең пожароопасный периодка кәгазьләр, проектлар белән шөгыльләнәбез. Ә инде механизаторлар язгы кыр эшләренә үзләренең чылбырлы һәм тәгәрмәчле тракторларны, шулай ук агрегатларны ремонтлау белән шөгыльләнәбез. Менә шушындый эшләр белән хыялланып яшибез. Ә инде производство ягына килгәндә, 2 ай узып та китте бит инде, менә 22 мең километр агач кисеп чыгарылып, аннан 48 миллион сум товар җитештереп сатылды. Инде иң куанычлысы шунсыдыр безнең өчен, менә үзебезнең остазыбыз, укытучыбыз, Россиянең Татарстанның атказанган урманчысы, күп орден-медальләргә лаек булган Нургали Миннеханович һәм инде үзебезнең профессорыбыз, академигыбыз Азизуллин Ахмадулла Хадиевич, менә ул Татлас белән берлектә инде рубки обновление, рубки переформирование, рубки омоложение дигән ысулларны үзләштергәннәр иде. Инде менә ниһаять безнең узган ел үзебезнең хуҗалык базасында Рослесхоз, инде без аны элеккечә лесостроительләр дип йөртәбез, безнең урманнарга ревизия ясап, менә шушы ысуллар урман законнарына туры китереп, бүген инде без аны үзебезнең практикада кулланып киләбез. Бу инде безнең зурдан-зур бәхетебез. Ну, монда инде һәрбер урманчыдан, һәрбер цехта эшләүчедән дә бу ысулларны үзләштерергә, анда бу бик җаваплы әйбер. Монда инде чыннан да карага кирәк, тырышып эшләргә кирәк. Ничек тиеш, шулай аны инде бары карага киләчәкләр. Әле бу Россия күләмендә бер бездә генә алып барыла. Шунысы инде тагы менә без бик бәхетле, нинди генә эшләр башкарсак та, үзебезнең Татарстан Республикасы президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов һәм инде Югары Совет дәүләтләре, депутатларыбыз, министрлыклар менә бүген дә безнең шушы бәйрәмне безнең белән каршыларга килүләр өчен үзебезнең Татарстан урман хуҗалыгы министры Кузеров Равил Афраим улына, Саба район башлыгы хакимияте Рәис Нургали улы Миннехановка чын күңелдән зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм инде рөхсәт итегез, барыгызны да бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәргә, эшебездә, тормышыбызда зурдан-зур уңышлар, тырыш тайнык сәламәтлек, семья бәхете, һәр вакытта да эшләребез мул булсын, күңелләребез күтәренке, йөзләребез көләч. Бәйрәм белән сезне! Раис Нургалиевич, хөрмәтле коллегалар, мин бик шат барыгызны да бүген күрергә. Узган ел, әлбәттә, күрешәлмәдек менә шундый форматта. Пандемиялар үз вакытында ул заразалар килде. Но бүгенге көндә ситуациялар инде Аллага шөкер, нормальләшеп тора. Менә гел монда килеп мин бик шатланам бу форматка, шундый формада. Хезмәт бәйрәме, Васил Нурулович, русча әйтмешли безнең итоги дип узган елның саннарын әйтеп уздырды менә. Мин ул саннар турында туктап тормыйм. Бөтен дәүләттән җибәрелгән, бездән кушылган заданиелар үтәлде. Саба урманчылыгы безнең беренче урында. Менә инде бер миллион да өч йөз мең гектарга безнең яшел байлыгыбыз республикабызда. Сабада инде Саба районында 60 мең артык. Шул байлыгыбыз, Аллага шөкер, матур иттереп кенә лесхоз, Саба лесхозы, лесничество матур иттереп кенә эшләп барасыз. Әтәсе килә, без күп эшләр эшләнде. Менә безнең республикабызда урманчылык тармагынга бик игътибар, яңа игътибар дәүләтебездән бирсеннәр дип тырыштык. Шуннан да инде мин бик зур рәхмәтле безнең президентыбызга, Рөстәм Нургалиевич Миннихановка, безнең хезмәтебез өчен зарплаталар ягыннан бик вакытында бик зур ярдәм булды узган елны законнар планлаштырып киләсе елда инде менә сез аны күрәрсез. Инде күргәнсез, узган елны да без инде түли башладык зарплаталар арттыру белән. Шуннан да инде яңа килгән безгә урманчылыкка эшләргә яңа специалистларга яңа төрле формалар эшли башлады, акчалар белән. Бүгенге көндә менә арендный жилье буенча уйлап торабыз программаларын оештыруга. Шуннан да инде менә киләчәктә эшләр күп эшлисе бар әле. Сезгә мин бик зур рәхмәтле хезмәтегез өчен. Саба урманчылыгы бит инде безгә гел ахыргы елларны тагын да нинди менә яңа формалар, регламентлар үзгәреш кертүдән дә Саба урманчылыгы безнең вакытында пилотный лесничество дип әйтеп кебек гел вакытында бөтен әйберләр эшләп, матур итеп, менә качественно бөтен әйберләр эшләп бара. Тагын да барыгызны да мин котлыйм шул бәйрәме белән, хезмәт бәйрәме белән. Аерым безнең ир-атларыбызны, хатыннарыбызны да инде барыбыз да бер бөтенебез без саклаучылар. Бүген инде зур бәйрәм, ватаннар саклаучылар көне. Шул бәйрәме белән котлыйм. Үзегезгә исәнлек, саулык телим, озын гомерләр. Безнең менә шундый матур иттереп кенә эшләгән көннәр киләчәктә дә әле безгә күп-күп безнең эшләребез дәвам итсен. Хезмәттә урманда эшләүчеләрне зурлап килүегез өчен бик зур рәхмәт. Инде Османович менә үзем бергә шушы коллектив белән күп еллар зур уңышлар белән инде менә бүген өлкәннәребезне дә һәм яшьләребезгә үрнәк күрсәтеп шундый зур уңышлар турында сөйләп киттегез. Инде урман эшеннән башка сез нинди эшкә кунсагыз да һәрвакыт сыйфатлы итеп эшлисез. Инде аның берсе шул сайлауларыбыз узу, аның нәтиҗәләрен сез үзегез беләсез һәм инде республиканың аның киләчәге ул сайлаулардан тора иде һәм инде сайланган кешеләргә уңышлар, шулай ук авыл җирлекләрендәге депутатларга да киләчәктә хыяллары тормышка ашсын, сезнең белән бергә матур итеп эшләргә язсын. Инде пандемия дип әйтәбез, ул дөрестән дә күбесебезнең күзен ачты, укытучыларның дәрәҗәсен арттырды, врачларның шулай ук нинди кыска арада нәрсә эшләргә, инде катырак авыртканнар үзләре беләләр нәрсә икәнен, шуның өчен андый чирләр була күрмәсен иде. Но шул ук вакытта алдыңа артыңа карар өчен үз вакытында диагностикалар узарга һәм инде гигиена, санитария һәм бүтәне-бүтәне алар бөтенесе кирәк икәнен без белдек. Шул ук вакытта яңалыкларга да омтылыш артып бара. Шушы пандемия нигезендә ул ничектер эш урыннарында үзгәрешләр кертү, роботизация турында инде төрле электрон услугаларны да күбрәк куллана башладык. Сездә инде ул күптәннән кулланыла башлады. Мин уйлыйм, сез үзегездә тоже нәтиҗә ясаганыңыздыр дип уйлыйм. Цехларда һәм инде киләчәктә менә безнең сез аны башлап җибәрдегез инде. Бу клеткадан агач үстерүне, мин аны уйлыйм, зуррак итеп эшләп, биохимия һәм биотехнологияләр алар көннән-көн артып бара, без аңа омтылабыз һәм инде сездә дә киләсе елларда бу үзгәрешләр булыр дип көтеп калам һәм инде наказ итеп тә бирелергә кирәк. Ансыз безнең киләчәк, ничек дип әйтим соң, һәрвакытны бер алдан барасың икән, барырга кирәк инде. Ул теге алдан барган кешегә авыррак, но эшнең нәтиҗәләре сез үзегез күрәсез, сез һәрвакытны алдан булдыгыз, киләчәктә шулай булырга язсын. Аның өчен сезгә зур сәламәтлек, булган игелеген күреп, табыннарыгыз мул булсын, берегезне берегез хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә язсын. Зур уңышларыгыз өчен бик зур рәхмәт яңадан.